Xeyirli gün, hamınızga hürmetli qonaqtar, apaylar, agaylar, Республикабыздың орнаклы шәхестәре бүген йыелды, Ен Сура вәкилләре һәм безнең бүген инде менә Мәгъфирә Галиеваның, Мәгъфирә Ильяс кызы Галиеваның 95 еллык уңаеннан без менә шундай әңгәмә оештырып алырга булдык. Хәтер кисәһе дип әйтәйек. Без Ашкадар радиоһы исеменнән һәм Зәки Вәлиди исемендәге милли китапхана исеменнән сезне сәламләйбез барыгызга, хөрмәтле кунактар. Без менә ошо китапхана менән берлектә онытылмас очрашулар шәлке менән ошондай йыендар үткәрә башланык. Бу яңа проектларыбызның бериге. Без инде үзегез белеп торасыз, Башкортстанның халык артисты Мәгъфирә Ильяс кызы Галиеваның иҗадына һәм уның рухы шатланган дигән шундай максат белән әлбәттә бүген ошо сараны уга багышлайбыз. Ул безнең барыбызга билдәле, республикабыз йыр сәнгатен үстерүгә, уны байытуга бар гомерен арнаны сорага килгәнегез өчен һәрберегезгә алдан ук рәхмәт. Әйтеп үтәйем, бүген менә шундай урамда тайгак дип тормай, куркмайынса килеп иткәнегезгә зур рәхмәт. Бик күптәр урамда тайгак дип килә алмадылар, әмма матур изге теләкләрен һәргә җиткерергә куштылар. Мәгъфирә Ильяс кызы Галиева үзенең репертуарында яңгыраган яраттым рус егетен, шәл бәйләнем өч егет, мактана дип уйламагыз, юаса, һалдат һәм башка йырлары аша тамашасы күңелен яуланы. Рухи хазинабызның иң гүзәл бер өлеше булган моңлы йырчы, педагог Мәгъфирә Ильяс кызы Галиеваны белүчеләр белән бүген менә ошолай утырып инде бергәләп хәтергә алайык һәм уның иң беренче уның тавышын, уның моңын тыңлап үтәйек дип тәкъдим итәм, егетләр. Беренче йырды безгә ишеттерһәгез инде. Илгиз мәле, Айгиз. Первый номер. Билдәле булганча, Мәгъфирә Галиева 62 халык телендә йырлаган йырчы ине. Туган халкына уның бай рухи хазинаһы калды. Һәм шулай ук икенче башкаруында Мәгъфирә Галиеваның башка халык телендә йырлаган тавышын ишеттерәйек, рәхим итеп, егетләр. Икенчеһе. Икенче дип язылган. Төрле милләт йыртаган, уларның һәр берһен милли киемдә күрһәткәнегез. Ладно, шул, Хәтерегездә, Мәгъфирә апай, төрле милләт йыртаган, уларның һәр берһен милли киемдә күрһәткәнегез.
Ул башкорт сәхнәһендә яңалык та, дуслык хисләрен бәйләүче бер илаһи тамашалар булгайны. Хәбәр ошо репертуарыбызда бирде хәтергә төшерик. Бына мин был йырдарды һеҙгә тәүләп инде башлап ишеттерергә теләнем, сөнки Мәғфирә апайҙы беҙ инде шундай һәр ваҡытта ла берәр шаян итеп кенә беләбеҙ, шулай бит. Ул үҙе тормошта бик етди кеше булды. Инде йырдар менән сәхнәгә килеп сыҡһа инде, халыҡты күтәреп, шул тиклем матур иттереп, башҡарып сығып китәр ине. Ошондай халыҡ йырҙарын йырлаған ваҡытта үҙегеҙ беләһегеҙ, бер нисә кейемде алыштырып та өлгөрөүе бит инде беҙҙең халыҡты, беҙҙең тамашасыны хайран ҡалдыра торған ине. Әлбиттә, беҙ Мәғфирә Ғәлиева тип һөйләгәндә, Наил Ғәлиевты күҙ алдында һәр ваҡытта ла тотабыҙ. Мәғфирә Ильяс ҡыҙының тормош иптәше, Башҡортостандың халыҡ артисы, оҫта музыкант, композитор Николай Афанасьевич Голов менән өлгөлө тормош юлы үттеләр. Уларҙың матур эштәрен дауам итеүселәре улдары Вячеслав Николаевич Голов, ейәндәре Артем менән Максим бөгөн әле килә алманы, ул мәктәптә, аның эше ҡаты, яҡшы уҡый. Максим 4-нче класста уҡый. Артем инде ул бөгөнгө көндә үҙе лә таныштырып үтер, олатайының бөтә булған музыкаларын уйнай, аның эшен дауам итә. Бик күп бөтә Рәсәй һәм халыҡ-ара конкурстары лауреаты һәм үҙе тамамлап уҡып сыҡҡан Нариман Сабитов исемендәге беренсе музыка мәктәбенең уҡытыусыһы. Һәм Мәғфирә апайҙы һәр ваҡытта ла хөрмәтләп, яратып, үҙенең тәмле ҡамыр аштары менән һыйлап торған, уңған беҙҙең еңгәйебеҙ Элина Анатольевна Голова. Ул хәҙер инде 30 йылдан артыҡ Вечерний Уфа гәзите редакцияһында эшләй һәм Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат хеҙмәткәре. Вячеслав Николаевичты беләбеҙ бит инде, шулай уҡ Вечерний Уфа гәзитенең баш мөхәррире, Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат хеҙмәткәре. Хәҙер бына Мәғфирә апайҙың тауышын ишеттек, йырҙарын бераз уның моңона сырналып, бына ниндәйҙер бер шундай уның рухы бында әҙерәк барлыҡҡа килгәндер тип уйлайым. Һәм һүҙҙе Вячеслав Николаевич һеҙгә бирәйек әле. Мәғфирә апайҙы оноторлоҡ түгел, инде бына нисек шулай тәрбиәләне ул һеҙҙе матур итеп, бына шундай рухлы егет итеп нисек тәрбиәләне икән ул? Яҡыныраҡ бармы, юҡмы? Бармы? Ишетелмәйме? Ой, белмәйем, Фәнүзә, миңә һүҙ бирәм тип әйтмәнең. Шуға нәмәләрен һөйләйем инде. Әсәй булды инде. Ул һәр бер мына бөгөн дә әйтеп бит инде, мына егеттәр, ҡыҙҙарға, телевидениеға. Һәр бер кешенең әсәһе иң яҡшы әсәй бит инде. Минең әсәйем бик яҡшы әсәйем булды. Миңә вот повезло тип русса әйтмешләй инде. Шуға әсәйемдең ғүмере бик ауыр, бик ҡыйын булды бит инде. Бала саҡтан мына шул гел күҙем алдында. 13 йәшемдә һөйләне, юл төҙөп йөрөнөләр. Октябрь айында ялан аяҡ зәйен чорала. Мына шул иҫ киткес бит инде, иҫ киткес шул бала кеше эшләп, юллар төҙөп, шунан Мәскәүгә барып, консерваторияға уҡып сығып, анда ниндәй ҡыйынлыҡлар, ниндәй ауырлыҡлар булды бит инде. Шуға
шул авырлыкларны күрһәлә, ул шулай йомшак күңелле, бик күңелле кеше булды бит инде. Гомер буе шулай кеше булды. Шуга безне лә шулай тәрбияләне, үстерде, караны. Шуга мин әсәймә бик рәхмәтлемен. Моны башкорт телемде дә белүем, башкорт музыкаларын, башкорт әдәбиятын яратуым, һөюем. Шул да әсәймә инде рәхмәтлемен. Шуга минем әсәйем булды инде. Атайыма ла рәхмәт, әсәйемде яратты. Башкорт телен балалар белһен дип әйтте. Шуга без атайыма ла рәхмәтлебез. Башкорт телен, башкорт әдәбиятын, башкорт музыкаларын белгән өчен. Моны шулай инде. Шул инде әйтүем. Сезгә зур рәхмәт килүегезгә. Ысынлап та урамда ямгыр, тайга, күгеләр килмәне. Шуга сезгә бик рәхмәтлебез. Моны әсәйемде бүгән искә алып, монда килгәнегез өчен рәхмәт сезгә, дуслар. Рәхмәт. Шунда якты хатирәләрегезгә. Элина Анатольевна, может, что-то скажет? Элина Анатольевна, уларның язмышлары шул тиклем кызык. Элина Анатольевнаның әсәһе шулай ук башкорт апайы. Икеһе лә менә нисек алай килеп осрашкандар улар. Икеһенең язмышлары шундай бик матур, бергә матур итеп менә егетләрне үстерәләр хәзер. Я хочу сказать просто спасибо, что вот сегодня такой вечер организовали. И очень, конечно, трудно заговорить. Потому что вы ее очень любили, и она вас очень любила, я это все знаю. Я не могу сказать. Ага. Просто помним ее, спасибо, что помните ее. И, да, и не забудем. Да, не забудем, любим. Скучаем. Рәхмәт, Элина Анатольевна. У нас черная фото как раз. Вот Вот он танцует. Это Артем вот это танцует. Менә шунда ук биюсе булып, шунда ук баян менән вот какая вот связь, да? Почему вот ты стал? Ауылдан бер апай килгән, аю балаһы шикелле тәртәңгән. Вот теперь он перед нами сидит и уже музыкант. Менә бит кайдан килә ул. Менә нинди матур итеп тәрбияле алгандар, Наилагай Афарин. Шундай внугына, үзенең yeğenine шулай ук инде менә музыкага һөю тәрбияле алган. Музыкага булган тәүге һөюем дип әйтә торган инде Наилагай Стәрлебаш yerендә башланды дип әйтә иде. Һагынам якташларымды һәм рәхмәтлемен дип әйткәнен мин үзем дә ишеткәнем булды, чөнки мин үзем Стәрлебаштыкы. Шулай ук Мәхир апай үзен Стәрлебаш килене дип йөренә. Шуңа мин дә алар белән әйбәт аралаштым. Бик якын гаилә минең өчен дә. Наилагай Галиев ул үзе лә бит инде кинәнеп башкорт телендә һөйләшә торгайны. Һәм хәзер менә без күрәбез уларның гаилә фотоларында шул тиклем матур гаилә, шундай бәхетле гаилә, шулай бит. Тагыла әйткәндә менә Башкортстан сәнгатендә 1953 еллардан башлап яңгыса яңгырашлы эстрада йырлары ишетелә башлый. Һәм әлбиттә ирле хатынлы Мәгъфирә белән Наил Галиевтар Өфе утлары дигән инструменталь ансамбль төзеп, башкорт эстрадаһына нигез салучылар булып танылалар. Һәм хәзер егетләр, я вас попрошу, пожалуйста, музыкальный номер, видеозапись 4А. Карап үтәйек әле. Ысынлыкта кешеләрсә булманы. Тәбиәләр. Видео байлык төшкәс, авылда филармониялар 60 мең зарплата белән алдылар. Нет, вы сюда включите. Филармониягә түгел, организаторга кайткан. Шуннан төбәк удан бик каты дошман булды. Күрсәттерәйем мине. Түсәрмәгә сабагымда күрһәтәйем дисек, моны монда белмәйм инде. Ана кайтканнан сәхнәләр концертлар барган. Юк, түгел. Ансамбль булып кайсылар, кассета төшмәйсә, багында тора инде. Шулай Мурманск ягында мәсәлдә йөридек. Стималдар шулай килгәндер бит. Ул ягында стималдар вагондан күпенең. Бик ягында. Ул төндә менә укый, шата аягында ташыган. Аны үсектер тупалмай. Шуны ишәсә торында инде нумарга барганда да юклай. Аягынан бу этеп фуганда менә дөррин менә бу кешеләр дип тәмәндә. Айсман кайтып мен иртәгә гәндә филармониялар анда коридорда утырдым. Бу көнләр администратор паспортым дип алган. Шуңа асылланып, көләшеп торайым. Аңлап тайын дигән администратор бу Хисмулла.
Sıkkani bir İsrail'in şunların elinde ana kötü bu taraf tekrar aspektim böyle. Ona kalırsa da bolu fırlanan benim aspektim. Anlattan elinde bir buranın nişanını aldım, nişanını yaşadım yani. İkisi yurtlar böyle zars kabarmam. Şunların bu peygamber ederden şekilde nişan tarayandayım. Şunda bir kişiler zaten bilene gelsin. Böyle tamına kıvartayım da yok. Sarfladılar bir meydan bu vakitte. Allah'ın sana yem buyuna sarfladı bir meydan yine. Aktıra buturan mine konservatoryalarında Mongoliyalı sakırlar, Kazakistan'da sakırlar. Yüzüm şular aşağında buraydı. Nişak aktif meymandan faydalı geldik. Aktıran değil. Şunu durdular. Eyse, afiret değil. Mine değil. Karakina, muskam, karakabay, bilen şey değil. Prosaklaşar mine, başlayın. Mine aktarak kullanımında, oturup mine ışıklar edip görüyordu. Bilen benim dıştı yok dönemde de şunu bilendik de. İkinci hemen bu ardından kalmayın dediler sağlayın uygularına karşıydı şulay yönündüler. Benim de kvarterim vardı. Kvarterim yok. O bir ve Ankara'da şöyle bir bunlarla taraflarında. Günde avıyla sizlere uğratmalar da bir karavat bir tutuşturan hikmalı yerde Ankara'da. Bu benim var. Şolay menetten uğraştılar konservatör okulunda glorsiyeler okarlar zaman bahçede şolay yerinde. O dik siverene. Siver kansanın kutları ardından yürürlerdi. Şunun menetten yoklarına yürümeler yapar. Kesin gidiler olmayla antakaydıkta o şumaların bari şunda dolu kitaplar. Şolay da ilaç gittik. Şunlarla eyle böyle yapar. Rahmet. Aslında kişiler savunmanın gelen şu. Спасибо. Rahmet. Bana şunday isteliklerin ol indi efirga hüylegen, şulay bolğas indi efirden benim tamaşaçılar işitken bit indi. Bugün de onu işitirge yaraydır deyip efirge onun şulay bik motor üylenişken vaqtlarında xatirlep alayık hali deyip efirge təqdim ettik. Galiba Nafira İlyasqızı Bilebet bitinde Başkırstan'ın halk artisti, Resey'den estrada artistleri konkursu diplomanты, SSSR halklarının folklor yarı konkursu laureatı bulha, Nail Afanasiyulu Golov, buna fotoları Belekes Malay, bugün indi dur muzikant bitinde Başkırstan'ın halk artistlerinin yeğeni. Hem Artyom, bugün послушаем тебя, он все понимает. Аллаха шükür тоже. Нанейку, бабушку как ее назвал? Нанейка. Нанейка? Нанейка. Это блинчики вкусные были, да? Очень. Да. Я тоже знаю. Блинчик бар. Бигрәк тәмле була торган иде. Шулай олыгайгас бит инде эшкә йөрмәгән вакытында бер һөйләшеп алабыз да Мәхир апай белән. Ул әйтә инде. Менә каймакты бешердем, килеп китәләр ди инде. Шуны барам. Мин дә барам шуннан Зилия беҙҙең Шәймәрҙанова Ашҡаҙар радиоһында эшләй, икәүләшеп барабыҙ инде. Тәмле иттереп ҡоймаған бешерә. Шунан һорайым инде, Мәхир апай, ризығын әйтегеҙ әле тим инде. Ага, юҡ инде, бирмәйем. Тут килмәйһегеҙ. Мин үҙем генә бешерәм дә. Шулай ғына килегеҙ тиҙ. Барған һайын ул шул тиклем матур итеп кейенеп ултыра. Бер көндә мин анда күргәнем булманы, помадаһыҙ ултырғанын. Уның ҡып-ҡыҙыл помада буяп өйөндә шул тиклем матур итеп ултыра торғайны, мин тоже шулай хәтерләйем. Һәм инде әйҙәгеҙ Наил ағайҙың көйҙәрен уйнай яҡырға тип әйтә торғайны шулай уҡ Мәхир апай. Халык в эту сторону, наверное, там отсюда. Халыкара бите Рәсәй конкурстары лауреаты, баянсы, музыкант, укытыусы, педагог. Подлокотники, может, Артем Вячеславович Голов. Так, ну, наверное, объявить надо. Бахте Гайсин Чабаны. Я для начала сыграю.
Еще, давай. Ағатайдың көйлері. Молодығында бүрлеген. Biz Артемді келесекте шулай ук инде зур сәхнәләрдә күрербез. Алла бирһә, уңа уңышлар. Артем, һин просто афарин. Афарин егет. Нисек? Әйе. Менә хәзер инде артабан мин уйлыйм, тагыла бер генә видеоны күрһәтәйин дә. Шуннан соң инде һәрберебез үзебезнең хатирәләрне әйтеп, һәрберебезнең үзебезнең музыкаль сәләме бар. Шулай артабан дәвам итәйек дип әйтәм. Чөнки һөйләһәк, сынапта Нафира апай менән икесе бергә Найлагай турында һөйләргә кирәк. Улар турында һөйләп бетерлек түгел. Бүгенге безнең сәгать вакытыбыз җитмәс. Шуңа күрә, егетләр, можно следующий номер видео, запись покажите, пожалуйста. Экран не показывает экран. Откройте экран. Экран, откройте, пожалуйста. Спасибо.
Менә 60-70 елларда филармонияла башкорт эстрадаһына тәүгеләрдән булып игътибар бүлүчеләр, тәүгеләрдән булып нигез салучылар Галиевтар гаиләһе директик. Ә инде әлбәттә бүген башкорт дәүләт филармониясында ошо эстрада бүлеген безнең яшьләребез дәвам итә. Әлеге көндә филармониянең эстрада бүлеге итәкчесе, халыкара иҗади бәйгеләр лауреаты, Башкортстанның атказанган артисты Илнур Хайруллин бүген безнең арала. Шулай ук филармония артистлары, Башкортстанның халык артистлары, баянсы Халид агай Фатыйхов, Биянсура хандугасы Лилия Ишемьярова. Идегез күргә яшьтән нисегрәк хатирәләрегез менә бүлешегез, кайсандан алып бына Лилия бигрәк тә инде уның кебек, шулай ук берничә телдә лә йырлай бит инде. Әйдәгез, иян соралардан башлайык бүген. Рәхим итегез. Мин Мәхтиҗә апайымнан танышу бәхетенә ирештем, чөнки мин филармониягә килгәндә ул пенсияга сыккан, әмма ләкин без иҗади кичәләрендә осрашып, аралашып, бергә иҗат иткән дип әйтергә кирәк. Ул миңа Ләйлә Галиевтың китабын, ер китабын бүләк итте, анда автографлар бар, мин уны бик кадерләп тотам. Һәм инде Башкортстан эстрадаһында иң беренче төшерелгән клибым ул «Сигет йөри артымдан» дигән йырга булды. Ни өчен сынапта Мәхфирә апа минем өчен ул эстрада сәнгатендәге булган эталон. Чөнки мин әле дә үземнең тормышымда Мәхфирә апага әйтеп булмый, әлбәттә, мин 20 телдә ягъни башкарган, бына әле бүген 60 телдә Мәхфирә апа язылган дигән һәр уйран халык хокланып утырам. Һәм инде минем рәхмәтем бүген ошо кисәгә мине сакырганлыгыгызга, ошо якташларым менән күрешеп, һезнең менән күрешеп иҫләп алыуыгызга, ул шундый зур һавапта булып тора. Һәм инде бүген мин үземнең репертуарыма, Мәхфирә апа репертуарынан алган бер-ике йырны башкарып үтсәм дип беләм. Миндә үземнең коллегаларыма тапшырам килә. Мен енді қазір 45 жыл дәуір филармонияда эшләгәч, минем дәүрдә инде бөтенесе дә барысы да Мәхфирә апалар белән барысы белән эшләргә туры килде. Минем инде язмышым филармониягә эшкә килгән. Бигрәк тә минем язмышым Наилә абыйдан торды. 8-дә беренче мин эшләй башлагач та 10 көннән соң мине расушение иделәр бездә ясадылар. Анда агабый Юлис абый, Фаталы һәм Наилә абый. Шуннан мин баянны алып белмәдем, яшмалар. Әйтмәм, гешкәнә басма. Наилә абый булды, үзен баян кертеп берде. Шуннан кесен җегетләрне 50% скидкали баяннары утырышыны, аны төзеп, кунакшыны. Юлап килде. Өйрәнәләр. Синде процент скидкали. Намин бик атакнарга уйнадым, күрсәтә алам баян. Наилә абый аның карашы менә килгән буынга яшь буынга карашам, искитмәләр шундый балай дип торыр. Инде дәртләндерде мине. Менә хәзер инде ул вакытта менә әйттегез дә 60 белән кергәннәр. Анда 73ләр, 73 белән. Һәм мин хәзер тыңлап торам, мине чыгып торды. Мен 73 белән алырга дигән. Ярышы. Наилә агай просто китте дигәндә. Юк ди ул. Ул җегеттән чыгышыга, ул җегет булачак, әлесе Мен мақтай менен дәртләнеп беккенде. Давай 100-тан кәлбәшләйді. Мен 100 зарплата эшләтте. Менә искитмәле. Алар семьясы без сездә батырган. Алар без инде бер машина алып сатырган. Әтинге алып Безнең гаражда батырган. Пак чиста шундый онорда культура. Аларда вообще. Шуңа инде бик сагынам. Ә инде Мәхфирә апа белән Лилия минем тормыш иптәшем бергә эшләргә туры килде. Шуннан бер кызык, нигә барганда, Ташкентка барганда, утырга урын юк. Поездда барабыз, утырга урын юк. Әйберләр бездә. Ничек утырдылар безне? Инде өз нервын җиткәндек. Шуннан барып төштек хәзер. Бөтенбез утырабыз. Барып төштек вокзалда Ташкентта. Безне каршылаучы юк. Администратор юк.
Kurabız kadar bütün ne kadar bütün tekniklerin şiir devri. Şuna bir mesela bir de siz değil. Artistler bile artistler. Ama sizin artistler girerler mi? Yenici verdiler değil. Nimet siz gelen avtobüste kazettin değil. Bunda psikopat bildik mi var o yolda. Yani şundan o parası avtobüste психбольница железной вокзал yazılan. Психбольница железной вокзал yazılan avtobüste. Değil. Onun için de kızı şaklar vardır hani. Annemler yapalarının böyle gelen tunavuzdur. Neyde kulüplerde oturuş şartlarına, ustalarına kırıp para yatırgan. O gündüz saat 5'lerde biz görmek istiyoruz. Belirli işlerle yapıyorlar. Benim de hayallerim üstüme. Yine de başarılar bilen oynarım. Başarılar ayılar bu sahnede olmuyor. Şunda benim hayalim durmuş kaçtı. Şimdi o kadar bizim bu vakıtta bu jitmesde derece bildiğim. Biz kıyın sınıfına endişeliyiz. Korkabız da. Şu kişilerin üylerinden konak olur. Onun bilen benim ulu bu girdi. Onun dip yönettiğinde. Şimdi araştırmalar iş gitmeli oldu. Ama bir jubiley konsertinde benimle interview aldılar. Sonrasındayım. Şunda interview aldılar. Şunda eminim bir matematik bekleyen bu bizden yüzüp kaşırız. Bayançıların müzikantların yüzüp kaşında yağlayan yine жылап kuşaklar rahmet ettirinde. Şu kadar benim isimde kaldı. Min demeyene kişi. Yani şunu hem şu kadar meğaneliler bile bağları üstüllerin başkaça söyleşiyor. Şakatlar kaldı. Ufada usul. Ufada da usul. Şuna ben bir görülen sizge endimine şu anıklarınız bilen böyle yaşa. Hem gelecekte de şu en iyisini iskal birgelep iskalarımızda bilse başka yıllar Türkiye'de haberleşecek. Şu şey biz yani isen çokta araş yaşadık. İskal. Rezervant dik tanımladı sen sesin sinyali. Zahmet. Milyar bazı bu sene aldı. Konsert'e gitti. Rahmet sizge. Şakır kanalışınız. Bunlar ne var rahmetli? Saya orang
30 yılga yakın sahteleme. Birinci adımlarında yazıla başlayan Ali Hamandaydı. Abına ikinci yorum haldat bir olsun dedim. Aktual karakter inan her vakit o benim karnıyla çıktı bir yerden sanki 9 May bayramlarında 20 fevralda türlü mektepte patriotik konsertlarda bir hədəqə zamanda bit maturity halka öte rəhbərlərlə hem hədəqə şuna yazılmışdı. Sine, o yasarına var. Sine, giden Allah, hazırlarda duramaz. Aldan sine bilmeden, ince Allah bilmeden. Aldan bulamaz, aldan bulamaz. Allah gel salta, burada yolda kullara. Allah yol, buradan gizleydi durama. Yolda gel olamaz. Rahmet, Lidia Şemerova degan so'ra. Bir yo'li agar filharmoniya tashkillashib Bin de belki saklan. Yapmayla tuttum. Avuttum. Tatarstan var hatta Edespet Avut degende çünkü birleyen Tatar halkı yarattılar var. Kim yapan bile sonra Edespet gider. Sonra neydi? Bizim için halar sınavda bizim kıvarmını buduşun legendalar hem estrada bizim Roman Rusça'da estrada parmak akıllıcıdır. Ne kerkendir, bizden görüşlerin kırpışı kişiler. Hem halbuki o vakıtta diklen filharmoniyalar, bu sekreter repertuarda İrlanda hem buna Kıbrıs'ta karşı bir filharmoniyalar. Üniversite her vakit doktora hem buna alimin yaş kodrakları aslında halkımızın diğer proje olarak yapılan hem ödülden Başkort'ta kompozitörler kapsayıcılar bağışlar bir proje çıkarıyor. Hem noktadan sonra elbette o bir kişilerde o bir filharmoni burada çıkarıyor gerek. Hem gelecekte bir dolar işler yapıp oluyor. Çünkü beden 24 yıl ama çıkarıyor. Поэтому hem o gururluk demişsen hem o çok bir icraatı materyal yani neler eserler doğuranlar böyle paylaşan o şekilde ben böyle şimdi benim Başkort'tan zannetle bilirsin неоценимый труд Тветенина şöyle aslında mahalle bütünüdür hem dünya kimlerinde benim Başkort zannetle tarafan kişiler hem
Bugün gitmesek de uyandım da tapşırıp kalaya başladım. Yuvaydım, atıp gazete tapşırıp düşürdüm da şundan birleşik. Ben de karım gitmesek tam dışına başladım. Hem ısınap tırmına tege. Yuma baytın, bayt duranda köpek hem de Paris'e her vakit yuma baytın yetiştirip aşağılar diye var. O tege dünya kemerinde bu sosyal zaten kurtarıcıya doğru kırıkan kişiler. Aslında doğru varlık bölümümüz. Hem bizim tüm burası şu ölürden şahısları bizden isimden mengüleştiriyor hem kilisette onların işleri boyunca icra işleri boyunca konsertler buyurmak gerek. Allah'ın hep hesaplı. Hem başka halk ki hem de vasıta üstüne.
Yeğen soralar, Avurgazılar hem Işılbaylar. Nail abinin yanında. Oşu yaktan uyarlatıp ettiğinler, buna hatırlatıp ettiğinler. Rahmet, Vinyer Yılkabayev, Kuraysı, dedin Başkurt Üsü Devlet Sanat İnstitutu okutusu yeğen sora. Aytır Harita ve bilaka. Elias Kazubesi'nde bunda kuruma edip yürüyen çocuklar, olanlar, tanışlar hem olanları, ulu, gelini, yeğeni. Sınıfta men yaklaşım bilen gururlana men her vakit sanat institutunda dersler ötkeren Historis Foundation degan darsda shunda sergan mashhurlarning traditsion boshqaruv yerosalık tradisiyadan kelgan vaqtda o'zimning yashashlarni gururlanib kelay. Ularning ko'proq intilishib o'zim to'y xalq yerlarini mayli ularning tarixlarini bilaymen bir gazeta jurnalda o'tish kerak. Başkasında jurnalda mekan hesam haftın inisiyatif davasın verip tarz eskene duranda bunun inisiyatif ulun alıp kaytıp kadınlar atıp gitkenlerinde taraf gitkenlerinde yerler hakkında bakan tetrendiriz kısmında hem hesaplatın sağlanan yere uygulamada hesap koyu bu kendilerinde bir orasılar bu yerde yaratıp yarasılar demek. Yaş zaman yarasılarla başkara yeriler havayettim repertuarından nitelen oluyor var. Hem sınavdan müfteri Vestel'ın öföy bilgesmin yakından tanıştım. Dedim yan sorular Filarmoniyalar her vakit yılında provinsiyada profesör Süleyman Abdurli'nin İnşar Sultan'la müfteri Aliyevan icraatına bağışlı türlü sorular ayıplayıp biz uyuşturucu rayonlardan bir молодцы oldular. Bir yaş studentler kiler anlaşalı bu vakıtta dünya modern tırış falan da okul tek şöyle bir eğitimler elle kulakta diken hem 2016 yılda bana nasip oldu ularning ismindagi Yansora rayonida o'tgan belgilar qatnashadi. Hem jüriga o'tirdi. Hem mening o'yinimda baholanadi. So'yda mening qo'limdan bo'lak olib, bu belgilar qatnashuv sınavda shunga g'ururlanib shunday zo'r kishilar bilan vaqtimda aralashib qolganim har bir ishimda yordam etadi. Hem kila bu yaş orasılara yarısalara bu hatta her vakit geleyim, her vakit onun var. Onun icadını öğrenmeye çalışıyorum. Fenni hakkında benim sanat makalları şu türlü analiz yapıyorlar sınıfta fenomenal görünüş. Hem evge doğru rahmet ettirge gerek. Şu sarımın üstüne olsun. Sektörler şunday sorulardan soruşup koyayım. Rahmet. Bir terdim var. Buna Gülnur'da hazır kalanam tek kimlerdir hazır kozgağa başlaydılar. Şuna eyle birgelep barıp da manda safta Gülnur'da men kötüp turtib etkenim. Fotoga düşüyor öyle birgelişip. Adamlar yanına oturup devam ettirip gafu ettirip. Kendileri kilep degenler ular kelip bilmeyler akırın. Ular da bilmey. Buna yakabasaydı meken işte Nikolaevich. Вы ничего это не командуете, идемте стрелять.
Хәзер. Шунда калып хәзер. Әдрәк. Бірінші жасы отырсыңдар. Бар ма? Жақын. Надо поменять. Надо пусть там сейчас. А что? Ну ладно. Зачем вам честно фотографировать? Нет, я просто меняю. Шума қалып жасап жүрді. Села солда. Нормально? Снял прямо. Хорошо. Хватит? Вот чей 12. Давайте на 12. Вот 12 есть. Чей? Чей? Давайте. Потом всем разошлите. Снимаем. Пленка фейстайде. Она пришлет вам. Все. Хәзер дәвам итәбез. Ханжа, әйдә мин номерымды гына язайын да. Дәвам итәбез. Давай югалма, мына номерым бар хәзер. Утырышабыз. Хөрмәтле кунаклар, утырышабыз. Байрам хәтер кисәһен дәвам итәбез. Хәтер кисәһен дәвам итәбез. Мәхирә Иҗазканы Галиева, Сәйдәү Сәбитәнең туган 2020 елның 24 декабрендә Янсура районы Урта Муйнак авылында туган. Һәм 2016 елның 3 октябрь уны арабыздан мәңгелеккә алып китте. Якташлары, Янсуралар күрүгезсә, уны онытмайлар, һәр вакыт аралашып, бергә яшәгән достары, әхирәтләре, кәңәштәләре бүген менә хөрмәтләп килгәндер. Шуларның берәүһе бүген безнең арабызда Тамара Валиевна Ахманова. Ул безнең Башкортстанның Аккалаган табибы дип беләбез. Һәм уларның гаилә врачлары. Шулай бит. Шулай. Мен ярты башкортса, ярты Утырып киләгез. Ну, хочу просто сказать, что я вообще-то участковым врачом, будучи в первой поликлинике Тукаевской, пришла первый раз на вызов бабушке Славы, маме Махерапай. Они, как всегда, были всегда в разъездах, а бабушка, значит, была моей пациенткой. Шунан һөйләшә башланык.
Шунан был Мәгърифәйне бит әле, да? Мәгърифә. Ага. Мәгърифә хисап кылды. Шул, значит, һөйләшә башладык. И вдруг выяснилось, бит якташлар, Зянчура, ул һораша башлады. Шунан выяснилось, что безнең менә әтиебез, минең әсәебез, минең әтием вообще Муйнактан. Вот, без Зянчуралар бит инде. Шунан һөйләшеп, весь менә шулай торып, тарышып киттек. Шунан Мәгъфир апай менән Николай Афанасьевич алар теге постоянно гастрольдә бит инде. Һирәк-мирәк шул күрешә башладык инде, касан кайталар. Шунан Славага әле еще 10 әллә 12 яшь кенә. Вот, так что әле еще бәләкәй ине. Шулай торып, шунан выяснилось, ул Мәгъфир апай студент сагында Московской консерватория бит инде. Ул нигә кайткан, каникулга кайткан. Теге Муйнакта бит инде. Ә мин шул сакта миңа 4 кенә яшь булган. Мин шул анда кодык бар иде. Шул кодыкка мин төштем. Шул кодыкта, это значит вообще историческое, можно сказать. Шул кодыкта, значит, я очутилась, шул һавалам дип, бәләкәй бала бит инде теге. Сразу төштем дә, вот помню, утрам тегендә. Значит, кешеләр йыена башладылар. Һөйләйләр, нисек кенә инде был баланы сыгарырга. Мәгъфир апай студентка, каникулда, шул Мәгъфир апайды күнәккә төшерделәр дә, ул мине шул күнәк белән, значит, күтәрделәр, миңа бер нәмә лә булмады. Так что я не пострадала. Ул теге кодык, Тамар кодыгы дип, шунан әйтә башладылар. Вот, менә әйтәм инде, вот круговорот, можно сказать, в этой жизни, да? Мен шул бәләкәй сакта, но мен инде, конечно, 4 яшьтә нимә инде бик алай хәтерләйм Мәгъфир апайды. Мен аны, конечно, онытканмын инде. И вдруг менә шул выясняется. Менә бит менә тормыш, как говорится, язмыш безне вот все-таки усраштырды. И получается, ул меня инде, можно сказать, вторую жизнь дала и спасла. Меня от этого все равно не видно. Шунан аралаша башланык. Шунан инде, к сожалению, менің пациентка Мәгъфир апайдың әсәһе, ул вакыт технологиялар бик алай булмады бит инде. Хәзерге вакытта булса, ул удак яшәр инде, как говорится, стимулятор куеп яшәр инде. Но, к сожалению, ул вакытта технологиялар булмады шундай. Ул бик иртә генә, на мой взгляд, иртә китте. Шул хәтле кеше иде, өләсәһе Славаның. Такая смешная она была, такая, знаешь, позитивная кеше инде, өләсәһе Славаның. Ул бит инде тоже вот семья бит инде, менә ул өләсәһе шул башкортса һөйләшеп, шул өйрәткәне кем инде, ана шул. Тамара, смешная тигәс, 2 слова вставлю. Журналисттар килделәр инде. Мына өләсәһе. Кыдыгыз йырсы булды, нисек булды ул, мына Зянчура кыды, авыл кыды, нисек булды дигәндә, бөтен Зянчурала кешенең авызы булса ярлай. На самом деле шулай. Шундай, можно сказать, юмористка. Шундай бик позитив кеше инде. Өләсәһе тоже. Мәгъфир апай тоже такая, знаешь, гомер буе күпме менә 2 яшы тулганда ла ул минән яшьрәк, мине әйтә торгайным. Һин, Мәгъфир апай, по душе минән яшьрәк. Вот на самом деле шундай позитив, шундай яшь күңелендә кеше булды. Шундай, менә шундай матур, как говорится, и снаружи, и сендә шундай матур кеше инде. Шуннан бит уже менә мин таныштырдым үземнең иптәшем менән Алмаз бит инде, менә безнең Акмановлар беләләр, күпләр бит инде. Шуннан менә семейные друзья, как говорится, без инде шул хәтлем күпме тапкыр аларда кунакта булып аралашып, шундай матур вакытлар булдылар.
просто мына хәзер аптырайым да мен әйтәм шундай мына вакыт булды миңа бәхет, как говорится. Ну, просто счастливо, повезло шундай кешеләр менән аралашырга. Шулар менән атаһы бит инде Николай Афанасьевич тоже шундай шутник, он постоянно, даже китап, по-моему, анекдотов у него был. Он анекдот бик күп һөйләй торган. Шундай он шутник була торган. Так что алардың мына мен инде, как говорится, не человек искусства, но бер бит инде мына, можно сказать, якынлыклар, мен врач буласак буларак бит инде гомер буе аралаштык, и вот очень жаль, она уже 16 ел утып китте, да, как ее нет. 16 түгел. 16 ма? Сколько там? Yok 16 yıl gitti. 7 yıl. Так что, конечно, это, можно сказать, мына шундай кешеләр, алар вообще бик кирәк кешеләр шундай. Вот безнең арала, вот хәзер вот именно уже с возрастом уже понимаешь, какие люди выдающиеся были. Мало того, он бик әйбәт артист, шундай, алар вообще талантлы кешеләр. Мало того, он бит инде талантлы, как говорится, семьяла талантлы кеше булды бит инде. Алар шул хәтлем дополняли друг друга Николай Афанасьевич, постоянно подшучивали. Алардың, если так послушать, они вообще просто выдающиеся люди были, можно сказать. Так что, можно сказать, меня... Тамара Валерьевна, Эдгар Ахмед, в то время понятия семейный врач не было, ведь, да? Нет, но Тамара Валерьевна лечила всю нашу семью, она была нашей врачом, всех лечила. Еще мало того, из семейного врача, семейных друзей мы превратились. И семейный врач, и семейные друзья. Так что да. Семейных друзей, и как она радовалась, и как твой папа радовался. Артем вот родился, вообще это все на моих глазах. Так что рахмат Эдгар. Мен бик мына хәтерләйм вот с таким прямо, знаешь, вот теплом, с таким вот прямо, как говорится, мне повезло в этой жизни с ними, с такими людьми общаться. Рахмат, Эдгар. Рахмат, Тамара Валерьевна. Артем тип һәр вакытта мен шулай Нафира апайның теленнән ишетә торгайным. Артем шунда конкурска китте, Артем шунда уйнай, Артем бүген занятиялар, һәр вакытта Артем. Мин нык итеп исендә калдырдым инде менә Вячеслав Николаевичның улы беренчеһе Артем икән. Бик горурланды. Аллаһның көйдәрен менә нөктәһенә хәтле уйный да куя. Ничек ул әйтеп икән ул дип шулай аптырап үзе били торгайным. Асаннан да менә бит ничек талант шулай дәвам итһен. Уйлап караһаң, менә тормыштың мәгънәсе балалар шулай бит. Ошо балалар әгәр дә ата-әсәйләренең, олатайларының эшләрен дәвам итә икән, менә шуннан да иң зур тормыштың максаты мин уйлайм юктыр дип. Афарин, минем һүзем юк. Артем, һин менә бик молодец егетсең. Олатайның шулай эшен дәвам ит. Һәм шулай ук дигән соралар ягынан инде безнең бүгенге көндә агыйнәй булып шундай dur шәхесебез бар бит инде Башкортстанның аткарган мәдәният хезмәткәре, язучысы, укытучысы Мәрьям апай Буракаева, ул йөгереп киләм дип эндәшкәйне, әмма ләкин бүген тайгак булу сәбәпле без үзебез дә куркып калдык. Ул үзе инде мин куркам дигәс, без улай инде ярай, булмас дип. Менә ул шулай гына матур итеп, ул шул тиклем мобильный, ничә яшендә булуга карамастан, ул үзенең әйтә торган сүзләрен менә шулай итеп үзенә безгә тәкъдим итә. Егетләр Kişilik yana çiğni yoktur. Çünkü bütün tanıklar, başkırtlar olsun, Nali'den doğanlar üstün başlık bir bayram haberi. Çizeler, seyirseler, birlikler, onların konuyu bütünleri asıl. Dikkat varken bolğandan onda, Nali ilgilerinden, Bakırabay, bezeli yakın kılgırı taşlamadan. Tanışık tutuşlar oldu, 66 senedir men üstüde yakın bir başlayan çağda Başkurt məktəbi asıl, hem o məktəbdə asıl ona duyur, onda bağlar, bir o məktəbləri 40 baskan çağda men özüm kuşum dedim.
hem üfle, mektepte vasat babaları yürüyüşe yürüy başlanım. Hem yine bunlar şu aktarları geldiğinde tuğuz yurtunda bütün başka pratikleri yapıyor. Bir kez bozukta işin altında konukta ballar olmayacağı elbette olsa bir sankiyetimde ballar havmalar, balların devlet bekliyoruz. Bunu kalmadan şu vakitte bir ballar havmalar da kaydı. Neyse çalışıyorlar, işi mümkün şuayet salavat. Hani kimsenin uğurla bir Nikolay Golov'la bakıyorum da ben okulda Tadan başka seviyesi. Şular onlar yurttan, üçüncü kattan bir babay sattılar. Ulan, seyseleri her seytine. Seytigen mahkumlara yıkanıp sehru sattı. Şuman o babayı öndürüp karanlığı. Ben Meryem Hıvhidine elbette ısrar etmez. O kadar aktantılar olsun bildim yolundan. O yaradı, uğuşlu oldu. İkinci elbette uğuşlayarak çünkü ısrar edildi. Ben müzik mektebine okurlarım. Şunun için Başkurt mektebine varılmayın diye motivi veren okuncan tamam. Şulaydı biz Kaliftar ailesinden tanışıp gittik. Ben onlar tarafından doktamız video alan. Doktamız yana alan, baytak yapmaydı. Dersekte derseklerden sahil yürüyüşlerden, başka baytarın dalayırım yardım, nabiyle yürüyüşlerden dalayırım, hem hayra harhan duasın dinlendirden, niçin ilhak ediyor, tarafına dayanatına, arın paketi olmalı, indirdiler. Nene ettiler, da ularının bayrağı, tatlı bayrağı, bir taraftan anlaştırılan olaylar, kurlar korkanın bunlar bizlerden ilhatın çok tekli nasdarattı. Hatta örneğin bu ilhatlarında üzeri vakit olup yapmak Allah'tan büyüklerine. Buna şu elbette ilhat etmez. Allah hakkında bir olarak diyorlar. Bunlardan yakından aralaşım hem dünyalar bana o şunday gaye varmadan Osunda erkekler sanat ehlileri varlığın bilir, uzir zor ve hatol benim için. Hatta ben naivimle varlıklar yoktur. Kişiliklik yoluna çiğni yoktur. Çünkü bütün tanıştırmışlar, başkurtlar arası. Рәхмәт. Рәхмәт егеттер. Барыбыз да таныдык. Мәрьям апай Буракаева бит инде бына ул үзенең инде бына иҗатын һәм китабын биреп ебәргән. Әле сыгып китте. Гөлнур Буракаева уны кызы инде алып килде китабын уларның гаиләһенә. Истәлек бүгенге көндең ошо очрашуның истәлеге булган дип. Артабан егеттер, можно видеозапись, пожалуйста. Уларның яшь сактарын тагыла карап алайык әле. Эстрада инструменталь ансамбль Галиев җитәкчелегендәге.
Рәхмәт егеттер. Шул тиклем монда күп видеолар, аудиолар бар. Шул тиклем уларның иҗаты бай. Бuna бер лисә сәгать эчендә генә бит уларны инде барыһын да бүген сезгә күрһәтеп тә җиттереп тә өлгермәсбез. Әйткем килә, шулай ук бүген безнең ошо матур хәтер матур дип күңелгә ятышлы гына шундый йылы гына очрашу. Biz әйттек бит инде онытылмас очрашулар дип, ысынлап та безнең Мәгъфирә апай менән бергә булган сафтагы очрашулар да онытылмаенча гына шундай очрашу дип әйтәбез инде. Бүген ошо йыйында безнең Янсура якташтар оешмасы агзалары бар бит инде һәм уларның оешманың рәисе Өфөләге 22-нче мәктәп директоры урынбасары Азат Азамат улы Акманов безнең арала. Әйдәгез әле сездә хатирәләр нимәләр, нинди хатирәләр һәм инде һез якташтар, Өфөләге якташтар оешмасы ваз инде шундайрак һорау әйтте килә. Мәгъфирә апайның исемен мәңгеләштерү йәһәтеннән Янсуралар нинди эшләр башкара? Біріншіден айтқым келе, Мәгъфирә Ильяс қызы 60-62 тілде йырлаған шундай көрнекті ерсі болар. Біздің Янсура районынан болуынан бек шатыр, болуынан ғорурланады. Біздің Янсура районынан сырышы болуына һәм екіншіден шunu айтқым келе, Мәгъфирә Ильяс қызының мәңгіләштіру бойынша біздің Шамолда, Яңа микрорайонында оның исемен жаңа урамға оның исемен берілген. Һәм конкурс болдырылған, ер конкурсы ол 2 жылға бір тақырып өткерілді. Солай біздің районда. Біздің районда Янсура таңдарында ақылдасып тұрады, һәм бүгінгі кесе бойынша ошо күндөрү солай ук бесте акыры болса. Алты жылдарға жүгіргенде мына ауылға ошо Мәгъфирә апайдың тууына 100 жылдығын республика үкіметінде өткөрүүгө керек деп ойлойм. Улы филармониялар иштеген коллегалардан һәм Янсура станцияда Янсура таштап уюшмага бирелешип, бул сара өткөрүүгө керек деп ойлойм. Ике худ мөмкин булса ике худ әйтәм. Моны Янсуралар таких молодцы, как вы, нет. Нишәп мин шулай дип әйтәм. Моны бөтен бит кеше үлгәс кенә, киткәс кенә кадерен беләләр. Моны минем әсәй исемдә инде Расул Килди Карабулатов. Ике рюмка сәястәлә әйтә. Ой, Мәгъфирә апа, һин үлгәс без һине күтәрәбез инде исемеңдә. Һин үлгәс кенә, үлгәнә инде. Моны Япониялар нисек икән? В этом доме жил Тугель, в этом доме живет знаменитый певец. Шуа и Янсуралар, они такие молодцы. Мана өсөһелә, исән һаусакта, Сөләйман ага Абдуллин, әсәем, Нәҗмидин агай Курайсы. Алар тере сакта, аларның исеменә конкурс оештырдылар. Алар өсәүләп жюрилар утырдылар. Әсәй мына кызлар арасында инде жюри председатель булды, Нәҗмидин ага Курайсылар да. Бер районда алай итмәй. Истәлек итеп итәләр инде. Истәлегенә минем атайымның да истәлегендә сәлле башлап киттеләр. Но тере сакта аларды, как говорится, уважать итеп, данларын белеп, сакыртып, Янсуралар просто молодцы. Просто молодцы, шуны үткәрүбез. Поэтому сезгә моны Руся әйтмештай поклон до земли. Они молодцы, Янсуралар. Рәхмәт. Бүген шулай ук Мәгъфирә апайның хәтерен һаклап, уның рухы шатланып килгән безнең арабызда Юлай Вәли улы Солтанбаев агайыбыз бар. Ул мәгариф ветераны, мәктәп директоры, Янсура яктарында хезмәте белән уңышлары казанып, бүгенге көндә белүебезчә баш калала яшәйдигез. Ахыры шулаймы? Һез юкмы? Ярар.
Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Бүген ысынлап та килә торган кешеләр күп иде. Һәм шулай ук бүген безнең арабызда Мәхфирә апай Галиеваның дәрес алган, уның студенты дип аңланым, укучысы безнең арабызда утыра. Ул безнең Самат агай Әбдрахимов Мөхәммәтьянов, Галиев педагог дип беләбез Самат агайны. Педагогия фәннәре кандидаты, философия фәннәре докторы, профессор эфир токында эшләгән мәлдәрдән. Мин Мәхфирә апайды борын заманнан беләм. Мин Уммәлдә 13 яшьлек малай идем. Ул безнең яңа клуб төзелгәч, Косара дигән авылда. Ул шунда килде Наил агай менән концерт куярга. Мин аны ихлас күңелдән тыңланып, һәм анда башка малайлар да бар иде. Без сәхнәне асып ябу өчен күп тырышып йөргәннәр. Мин шунда бер яктан тартам, икенче яктан бер малай тартам. Икәүгә генә урын эләкте, калгандары акка төшеп китте. Шуннан соң Мәхфирә апай менән Наил Галиев, мин аны белмәйм, аның урыс егете икән. Менә шуга аптырап утырам, адактанрак белдем әлбәттә. Менә шу борын заманда ул 63-нче еллар тирәһенә тура килә. Мин шуны бүген дә оныта алмайм. Мәхфирә апай сәхнәгә килеп сыга, Наил агай теге сәхнә артында уйнап утыра. Шуннан соң ул бер нәйдә сыгыш яһаганда 22 тапкыр кейинеп, без аптырап утырабыз аста. Мин аны үзем түгел, теге аста утырган атайым менән әсәйем. Улар әйтәләр, ул ничек өлгерә икән шул арада. Мин уга игътибар итмәйм, минең уйлар икенче инде. Менә шул хәзерге мәлдә менә Азактан бер заман мин Өфөгә күчеп килдем Галия менән. Тәүдә Шибайга күчтек, шуннан Өфөгә күчтек. Шуннан соң Галия ул мәлдә командировкала йөргән. Гел министерствода эшләгәч, ул өйдә утырма. Мин уга һөйләр идем, вакыт юк ул, чөнки сәгать 11-дә килә, мин ул мәлдә йоклап ятам. Шуннан соң мин ишетеп калдым, Ләйлә юбилейный дигән анда, хәзер ул яшьләр йорты дип атала. Шунда бар ишетеп калдым. Мәхфирә Галиева үткәрә өйрәтә инде. Халыкты тыңлар, йырларга. Шунда бер 4-5 хатын йөренә, шуннан соң 6-7 ир йөренә. Без һәр вакыт килә алмадык. Шулай булуга карамастан, Мәхфирә апай бик ихлас күңелдән мине йырларга өйрәтте. Шуннан соң мин ул yerdə bütünlüğü unutup bitkənim. Şulay buluğa qaramazsan, min anı bugün də işləyim. Bunun başı ilk başı Sakırması gekuk Minim karşıma degen hamağa. Min anı unutqanım, çünki biz öyrənib bit almay qaldım. Min күсіп кеттім неге? Мынау Чернышевский урамына. Һәм тегенән бик алыс булгач, мин онда йөри алмадым, чөнки мин үзем дә баягы укытам бит шуның аркасында. Галия ул күп нәмәдә катнаша алмады. Чөнки уның балачагы үткән икенче өлкәдә. Бик һәйбәт белә Вячеславты һәм уның менә эшмәкәрлеген. Миңа ул бигрәк тә нимәһе менән охшаны Вячеславтан. Анау башкорт халкына рәхмәтен әйтеп, теге сыгыш яһаганын Галия миңа 3 мәртәбә белгән. Мин әйтәм, тагы бер дә күрһәтә. Шуннан мин аптыраным, чөнки мин белмәйм. Был шундай аның ысын башкортча һөйләшә. Менә Галия үзе әйтер бер нәмәләрен. Ул Мәхфирә апайды бик яхшы белмәһә дә, менә ние улын бик яхшы белә. Һәм менә бүген без Артемды күреп калдык. Ни өчен дигәндә карап торуга да матур. Шуннан уйнавы матур. Чөнки ул мине үземнең яшьлегем алып кайтты. Бәхтигә шиндем теге Кабайлар бейү дип атала торган шул. Шуннан Наил Галиевтан Өфөттәр дигән бер ние бар. Инструментальный ансамбль менән уйнаган. Без ана шул 15 яшьтән алып 20 яшькә
тик шул музыкалар менен жүрмөк. Нашару зердин яшак. Мария шулар ошол да Галия Мөхтәровна, Мөхәммәд Яжбах, 1998-2000 еллардагы безнең республикабызның мәгариф министры, педагогия фәннәре кандидаты, республиканың мәгариф халык атказанган мәгариф халык хезмәткәре. Рәхмәт мәртәбә килдегез, рәхмәт. Шулар өрөнгәндәге торып һөйләргә, шугар торып һөйләргә. Менә иптәшем Самат Абдрахимович һөйләп китте. Мәгариф апай ничек өйрәткән. Кайталы йырлай, мин һуң кайтам. Ул барыбер шул йырларны миңа күңелгә ята торган. Йырларны күңелгә. И өзәнне бит язарга. Менә хәзер мәҗлестә булганда шул йырларны Самат Абдрахимович һәр вакыт йырлай. Күңелгә охшаган йырларны. Шундай бәхет миңа тап булманы. Миңа ниндәй бәхет булды. Менә бүген тыңлап утырам. Менә күңел байрамы, һәргә рәхмәт. Шул типте күңел байрамы, и истән генә уйлайм. Менә ошулай итеп, менә хәзер мәктәптә дә үткәрәбез бит. Разговор о важном дигән. Һәр бер понедельник, менә ошулай итеп, мәгълүм апайдан йырларын тыңлаш кирәк ине. Менә ошулай итеп, йыеп, җанчыралар бүген миңа истән мин аптыраным. Рәхмәт сезгә. Шулай бергә йыелып, ишнең мин нимә һәр берегезгә рәхмәт. Вячеслав Николаевич, һәргә рәхмәт. Шул типте күңелгә охшаны, күз яшьләре рәхмәт барып, күңел тугып китте. Һәргә рәхмәт. Шул типте талантлы. Bir-birigizde bir tuğan һымак күрәбез. Шуны әйтегез инде. Мин уйлап утырдым да, менә талант үзе матур ит киткәч. Менә күрәбез, шул тиктә тышкы күренешле, и эске күренешле. Шуны и бәхетле әсәй дип уйлап утырдым. Менә бездән дә балалар бар. Иң бәхетле әсе, нимә өчен мин улым беләм. Вячеслав Николаевич элек-электән беләм. Менә уның киске вечерний Уфа газетен, шул газет миңа охшый торган. Мин министерствода 22 ел эшләдем. Но әйтәләр бит махровый чиновник дип. Элек-электән әйтә алмыйм, мин укысым тора. Сива интернатында мисәйтте укытты мен рус теленнән. Һәйбәт кенә егет инде. Менә шулай итеп Уфага язылабыз. Менә шул газетте Вячеслав Николаевич элек-электән барыбыз дигән начальник управления Уфы булып, ул туган сыл һугышында күп нәмә эшләнеп бит. Шул газетка аптырай торган. Менә хәзер дә шул хәл. Был газет менә күңелгә ята дип әйтәләр бит. Вроде серьезная газета, ответственная газета. Но мин менә бүген аңланым, нимәгә ул газет төпле газет. И кешене ярата торган газет. Өфлә мин кайвакыт менә директорларга әйтәм, кто работает в Уфе 1 год, завтра исходит. Потому что статус столицы и кешеләр икенче төрлерәк. Рәк кенә эрелә дип әйтеп булмай, но икенче төрлеләр инде. Но һәм газет бөтен кешегә охшай. Менә нинди генә хәл булманы, 90 годы, теге прихватизация, мәлләни, и образовательная организация. Шунда менә кешене яратып, бөтен һәр бер статья кешене яратып торган. Мин хәзер теге һәм менә бик таныштым моны. Но минем һеңлем Мәүлидә Якупова, теге мачор журналист инде, хәзер сайт журналисты. Һәр вакыт мин әйтеп торган, шул редакторга караль. Мин әйтәм, ул газетте мин фамилияны карайм да, Вячеслав Николаевич Голубев, теге русский тип
уйлайм итенде. Ишна менә газетадан человеколюбивый диләрме? Человечный и төпле мәгънәһе. Төпле мәгънә. Критика бугала барыбер менә кешене унижайтмый. Достоинство кешене хаклайгы. И вот для Артема тоже я вот сегодня увидела семью. Ну, до такой степени красивая семья. Вячеслав Николаевич, вы себе красавицу жену нашли. Это великолепно. А наш Вячеслав Николаевич какой? Мы его учительство не только Уфы, в целом республика, потому что все равно статус столицы. Вечерний Уфы, теге яктан бетген якта йөрүп килер дейтинде. Шунда һәр вакыт әйтә торгайным. Это статус столицы, это статусная вечерняя Уфа. Давайте выписывайте, прочитайте. И кайсы номерларын үзем белән йөртә торгайным. Ой, рәхмәт. Ауыр түгелме йөртә торгайным. Кайсы мәкаләләрдә укыта торгайным. Укытучыларга, не только укытучыларга, глава или председатель әйтә торганлар, шуларга менә карагыз, был же статус столицы. И шуннан минем һеңлем әйтә торган таныш әле шуны менән. Hedimle. Korahan şu tikte siveriydi. Birinsin balaydı. Birinsin balay. İptaşın mene kurup. Bugün Arçım kurup hedin bir yemişigir. Ne yemişigir tatlı, matır. Evet, talantlı. Yemine hedin eseyirsin kıvanı oturdum. O bir бәхет шундай бала, шундай ендәре, шуға ул талантлы певица гына түгел, бәхетләсе. Шуға һәрен һүзләрде тыңлап утырам да, ул бәхетле әсәйтеп тагы бер әйтәм. Менә кемгә әйләнгән шайтып улы әсәһе торганда шайтып әйтте. Сын күңелдән әйтен. Вячеслав Николаевич, шул әсәйгә өчен рәхмәт. Шул тикте елы ул, менә һәр бер әсәй кешеләр. Менә иченнән балам шайтып әйтә, үзе бер гомер. Рәхмәт. Шуга менә бүген һәдилә яңынан астам, һәдән гайләгә дилә. Элеклектән санатында кемсән ишеткәне бар, но кай вакыт тыңлата да, әйтте, мен сәгать 11-дә кайтып киләм, сәгать 5-тә уже доклад язып утырам, ишем нәрсә белә. Ниндәй бер укытучы булды. Шуңа һәзгә рәхмәт. Фәнүзә менә шайтып бире ие, менә Ашхана радио менән милли китапхана. Рәхмәт. Шуңа сигүлдән рәхмәт итәм. Күңел байрамы эшләнегез. Рәхмәт сезгә. Безнең ошо байрамга мәртәбә өстәп килгәнегезгә сезгә тойтып рәхмәт. Билдәле булганса, Мәгъфирә апай бит инде Мәскәү консерваториясында укый. Мин бүгенге көндә лә аптырайм, менә безнең балалар бит инде Мәскәүгә анталалар. Шулай Мәскәүгә укуга сыгып киткән кешеләргә мин хакланам бүгенге көндә. Ул замандагы Мәскәүгә барып итеп укыган апайларга, агайларга мин хайран калам. Ысынлап та аптыратсыз хәл бит инде. Авыр шул тиклем вакытта бүгенге көндә Мәскәүгә барып итү тиз генә түгел. Аксанадан тора бит инде, аксан күбрәк барып итә. Ул заманда ул аксаны ничек тапкандар, ничек улар барып иткәннәр дип мин аптырайм. Шул вакыттагы менә билем ала алган деген өлкән безнең шәхесләребезгә. Һәм Мәгъфирә апай билдәле булса, илдә киң билдәле музыка белгесе Карин Вишкалев классында укый. Данлыклы йөрсә Ирна Яунзен тәүге дәресләрдән башкорт кырының тавышына, моның башкару һәләтенә, образга инә белүенә игътибар итә һәм булар һәр вакытта да уның белән бергә аралашып яшәделәр. Мин дә аның Мәгъфирә апай белән һөйләшкән вакытта инде һәр вакытта да менә ошо Ирма дип әйткәне колакка миңа ишетелгән иде. Тагы әйткән килә, менә уларның яшь сагы дип әйттем дә, уларның яшь саклары хакында Гөлфия апай Юнысова күзләренә язылган Наил Галиевның музыка хәлендә бер йырдары бар уларның. Бер яшь сакта дип атала. Ребята,
Композитин, наверное, номер записывали. Мына шундай яшь сактарында йырлагандар шулай бит икенең дә тавышы эх дип икеләшеп һөйләшеп куйдылар инде мына ошо йырның алагы дигән бигрәк тә охшай. Шул тиклем хоклангыз гаилә Мәгъфүрә апай менән Наила Гайгалиевтар һәм мына Йенсура менән Стәрлебаш районы уларны бит инде бер тугандар булып ике районда шулай берләштереп алар матур итеп дөнья көтеп бүгенге көндә мына уларның балалары, Аллага шөкер, баш калала уларның эшләрен дәвам итә һәм инде бына яшьләр менән өлкәннәр менән өлкән буын һәм яшьләр буыны ул бына сылбыр шулай дәвам итеп килә. Артем, вся надежда в тебе, чтобы дальше ты не забыл музыку, чтобы мы тебя видели в будущем как дедушка знаменитого баяниста, музыканта. Мы тебе желаем успехов. Мен уйлайм, мына бүтән безнең ошо очрашуның нөктәһе бына ошо балага барып тоташа дигән күп ничектер мин шул итеп яраттым Артемда. Һәм тагылар музыка дәвам итә, йыр дәвам итә. Шуңа күрә инде филармониялар эшләп торган, радиолар көйләп торган, телевизорлар күрһәтеп торган дигән уйлар менән Наила агайның бик шәп бер музыка бар бит инде. Хәлит агай, шуны тыңламасак бүгенге ошо очрашу бәлки тулы булмас күп тоела. Әйдәгез әле Хәлит агайды уйнауга. Хәлит агай ошо якка килеп уйнаһагыз. Безнең бүген YouTube каналында трансляция барды. Қазақстан инде ссылкасын алып, куштанмаган алып, Хәлит агай бүләп әйдәгез. Безне уйлаптан төшерәләр икән. Хорошо. Mana bu eserine ilk işte muzikantlar bizim davrda bir içeri muzikant dinleyen bundan tegi o şeykende bu şıklığa diyorlar amina. Hani de biz ne belki o aynı da idiyorlar ben acaba bunu da aynı bunun zaman şalattı. Aranjировкасы bizim bir kültürde öyle olanlar oynamış şartlarda. Hem de bizim eski bir şarkılar vardı. Başkasından birinin ayrıca Kremlin zalında şunları. Hem bir zor derece verildi şunları. Hem muzikantlar bizden yazılar kaldı. Biz de şunu sakıyor ayrı. Buna şunu diye biz geldiğimiz bir ayrı bulunuz. En güçlü teknik olarak yaşama. Ben sizge Naila abinin ruhuna, Мәгъфүрә апаның ruhuna şoşu kengni dinlep iştiras kile. Bu kengni dinlegandan soň alarning мәңгі tur. Thank you.
Bizga kelajakda mana yoshlar shunday shunday bek yoqishli asarini yodib qoldirgan. Bizning uchun umr bo'yi yashab, bizdan qolgan buvanlarga 3-chi, 4-chi, 1-chi buvanlarga bu mana bu yozgan aybirsi bir vaqtda o'ylatirgan, sunnatirgan aybir. Baribizdan ama rahmat aytib. Qani yigizga rahmat aytib. Kararlaşka da gelmek, kararla güleşke dile gitti emnelik indiğinde bir vakit var. Matırına vakit tutup da gitti, vakit dedi bitmek. Şulay deyip, kimden bir belki eğitim gücü vardı. İki kudaydı gider dedim ona. Sen gitken vakit değil derdi. Sen gitken geldi yoktu. Gitti yoktu. Sen gitken bir 200 yıl kes Ministerstvo Kultura'da hat yaptığını bana memorial tahta koymaydı. Ну, я келдейді мемориал тақта 10 yıl күтірген. Мен айтам, білмеймін енді 10 yıl енді, мына политикларға аңлашуы енді, 10 yıl өткәс, ой, бұл насар политик болған деп кішілерді ләкин ойлардан. Мына әсейдің 10 yıl өткәс, ол насар берламыз бәйтерлер. Ну, 10 yıl болғас, 10 yıl болған, мына хәзір ойлайым, 7 yılı